Hayırlı gün, hürmetli tamашaçılar. Siz Tataristan Яңа Гасыр kanalını карыйсыз. Эфирда Татарлар тапшыруы. Студияда Илдар Кыямов. Студиябызның бүгенге кунагы Татарстанның халык язучысы Гәрәй Рәхим. Гәрәй Рәхим Григорий Васильевич Родионов 1941 елның 15 июлендә хәзерге Лениногорск районының Аналык Федотовка авылында туа. Казан дәүләт университетын, Мәскәүдәге Максим Горький исемендәге әдәбият институтын тәмамлый. Россия язучылар берлеге идарәсендә төрки әдәбиятлар буенча референт һәм Татарстан Республикасы Дәүләт Советында референт булып эшләгән. Танылган шагыйрь проза һәм драматургия өлкәсендә дә уңышлы иҗат итә. Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның халык язучысы. Hayırlı gün Gərəy abi isəmiz. Hayırlı gün isəmiz. Ең беренче, әлбәттә инде яшьлек чорыннан иҗатка кергән дәверләрдән башларбыз. Менә мин хәтерлим әле үсмер чагымда Көннәр язга авышкач дигән повестигезне укыган идем. Менә ул автобиографик характердагы әсәрме? Повесть дип куйгачында 100% автобиографик дип булмый, ләкин яртысыннан күбрәге ул минем үзебезнең гаиләнең, әти-әниләрнең минем мәхәббәтем, беренче мәхәббәтләрем турында чын мәгънәсендә тормышчан. Менә оныттың бугай дигән әүвәлге җырларыгыздан булгандыр дип беләм, шул җырны хәтерлибез. Чөнки 70нче елларда искитмәле популяр иде, аны бөтенесе солдат вечерларында армиягә киткәндә җырлап китәләр. Гали Ильясов танытты бугай инде аны. Беренче әсәрләрдән име? Ул шигырь итеп язылган иде. Гомумән әйткәндә, ул җыр бик киң таралды сезнең әйтүегез буенча. Ләкин мин бер кайчанда шагыйрь буларак җыр тексты язам әле дип махсус җыр тексты язганым юк. Чөнки аның төрле сәбәпләре бар. Җыр тексты гына язу өчен аерым бер талант кирәк. Мин үземне җыр текстлары яза ала торган шагыйрь дип санамыйм. Укучы өчен язган шагыйрьнең җырга сыя алмый торган фикерләре, мәсьәләләре була. Җыр аны күтәрә алмый. Шуңа күрә мин бары тик шигырьләр генә язам. Әмма ләкин шул шигырьләр арасында җырга да яраклылары була икән дә, композиторлар моны карап, укып, шуңарга җыр язалар. Бу оныттың бугай дигән җыр минем чын мәгънәсендә үземнең биографиямнан алып язылган шигырь булса да, ул бөтен кешеләргә дә хас фикерләр әйтелгән булып чыкты анда. Һәм ул җыр булып халыкка таралды. Әйдәгез сезнең җырлардан торган бер шәлкем тыңлап китегән. Сине уйласам, мине моңбасам, борчылып йөрим, инде ничә ай, күңелем сизә, назлы язларны, оныттың бугай, оныттың бугай, күңелем сизә, назлы язларны, оныттың бугай, оныттың бугай. Еракта калды, дәртләнеп ярсыз, без җырлап үткән ул яшел тугай, кабатлап уйный торган чакларны, оныттың бугай, оныттың бугай. Мин Казанга җәен кайтып киләм, карый тәрәз йөзләрем, назлар үтәм яңа
1983-87 елларда Россия Язучылар берлеге идарәсендә Урал һәм Идел буе төрки әдәбиятлар комиссиясенең җаваплы сәркәтибе булып эшләгәнсез. Менә ул вакытта нәрсәләргә игътибар ителә иде Гәрәй абый? Ул вакытта әлбәттә инде без СССР дигән илдә яши идек. Һәм СССРның әдәбияты бөтен халыклар эчендә бер төрлерәк язылырга дип телиләр иде, җитәкчеләр. Бигрәк тә инде ул партия тормышы турында һәм башкалар. Ләкин без бит яши идек күп милләтле илдә. Хәзер дә шулай яшибез, Аллага шөкер. Һәм мин инде Россиянең төрки телләрдә язылган әдәби әсәрләре күп белү аркасында мине шунда эшкә алдылар. Һәм минем төп максатым шушы үзем эшләгән милли әдәбиятларга ничек тә булса ниндидер ярдәм итү, шул язучыларга ярдәм итү төп максатым иде. Төп максатым. Һәм әлбәттә инде беренче чиратта мин үзем татар шагыйре буларак татар әдәбиятына нык игътибар итәдем. Татар әдәбияты рус әдәбиятыннан кала Россиядә икенче урында торган әдәбият бит. Шул вакытта, нәкъ шул вакытларда Кулгалиның 800 еллыгы булды. Аннан бераз гына үтеп Тукайның бәйрәме булды, бик зур бәйрәме. Шуларны мин чит илләрдә күрсәтергә теләп, ЮНЕСКОга махсус Кулгалиның һәм Тукайның әдәбияты турында бик яхшы материаллар җибәргән идем. Алар ЮНЕСКО Тукайның юбилеен һәм Кулгалиның юбилеен планга кертеп, бөтен дөньяда үткәрделәр. Бу минем шул Мәскәүдә эшләгәндә иң үземә ошаган казанышым дип саныйм. Шуннан да шулай дөньяга аваз салу. Инде менә Исә Болгар җилләре дигән киноның сценарий авторы да бит инде сез. Ул берникадәр соңарып кына чыкты кебек, менә бу фильм экраннарга шул кино турында әйтеп узыйк әле. Шактый гына. Бу кино безнең татар халкында, татар халкы турындагы сәнгать кинолары юк иде. Фильмнар юк иде. Шушы татар халкының гомуми тарихын күрсәтү максатыннан эшләнде. Ул 7 сериягә барып җитте. Менә бүгенге көндә минем өчен аеруча әһәмиятле булганы, ул да булса, моннан 1500 ел элек Булгарда, Булгар шәһәрендә татарлар ислам динен кабул иттеләр. Шушы ислам динен кабул иттертү өчен безгә бик зур белгечләр килде. Менә алар турында язып чыккан юл язмалар да бар. Менә шул юл язмаларга нигезләнеп, татарга ислам диненең 1500 ел элек кабул ителгәнлеге сентябрьдә үткәрелә быел. Шушы фильмны кабатлап күрсәтәсе килә. Иншалла, яңадан карарбыз. Менә сез соңгы елларда гомумән татар халкының тарихы белән дә кызыксына башладыгыз. Язучы кысаларынан гына сыймыйча дип әйтик микән? Ниндидер бу эзләнү, кабарлыктыр инде ул. Язучы кешегә үзенең туган халкының иң борынгы заманнардан алып бүгенге көнгә булган тарихын яхшылап белергә тиеш. Чөнки син язган әсәрне син үзең генә яки синең гаиләң генә укымый, аны бик күпләр укый һәм күп вакытта тәрҗемә ителгәч инде ул бөтен дөньяга чыга. Шуның өчен мин соңгы елларда татар тарихын ныграк өйрәнү юлына кердем. Әле дөресен генә әйткәндә, татар тарихы бик ныгытып өйрәнелгән, инде бөтен дөньяга күрсәтерлек булып җиткән дип әйтеп бетереп булмый. Әле безнең татар тарихы турында бик күп әйберләрне халыкка җиткерәсебез бар. Әйтик менә бер гади гына әйбер. Татар дигән сүз язма рәвештә иң беренче мәртәбә кайчан язылган? Шушыны да без әле бүгенге көнгә кадәр чын-чынлап әйтә алмыйбыз. Әмма ләкин ул инде бар. Ул
Кытайның bir kul yazmasında bundan 2030 yıl elek Tatar деген söz yazılgan. Biz şuşunu özümüzün, halkımızın dünyada yazma rəvişdə birinci mərtəbə kullanılıyor deyip kabul etərə deyişmiz. Hem özümüzün tarixini şundan başlarga deyişmiz. Алар сезнең үзегезнең бик кызыклы теория бар бит, менә милләтне саклап тора торган факторлар турында менә санап үтигән. Менә millet ite turgan faktörlerden min 4 faktörünü en gereklileri deyip sanayım. Elbette anday faktörler bik köp. Halkın turmuşu bik king bit ol. Elbette. En gereklileri birinci orunda tura millet ittiği birinci elbet ol tuğan til. Tuğan tili bulmasa millet bula almayı. Bizning Tatarның tili bik burungudan ana şol bizning ismimiz aytilgan şirlarda ok indi Tatar tili yaşagan. O Tatar tili milli til dip yaşaganın aytışı yok onun. Ama lakin til bulgan bit. Elbette. Kişiler söyleşken bit özara. Demek bizning tilimiz indi yazma rəvişdə buna bulsa da 2000 yıllardan artık dünyada tura hem bu tilini biz saklarga tiyişmiz. Hem bigrek de mene hazır bizning halk sanını alı başlanacak. Şu vakitte özümüzün tilimizning tuğan til buluğu Tatarlarnıkı ikenlikni biz rastlarga tiyişmiz. İkincisi benim uylauımça halk etken bir ol jir, muzika. Muzika bütün dünyada türlü halklarının milli muzikası onu millet itip sanılışı itip sanıyı. Bizning jırlarımız, Tatar jırları bik burungudan alıp bugünkü günge kadar şul kadar muңлы, şul kadar rahat, şul kadar küpte. Hem lakin bizning muzikal yoktan galimlerinin muzika fəali turunda bik tiren yazılar yok dersin etkende. Bizim bigerek de Tatar muzikasın biz sanıyız pentatonik edip. Pentatonik meselesi 19. asırda bilgili bola başlagan fenge. Lakin ol burungudan kelgen. Tatarның köyü, Tatarның jiri, Tatarның muңы bik burungudan kelgen. Lakin ol köp aybirleri unutulgan. Şuşunun arkasında mesela muң деген sözümüz bizning bik burungudan kelgen söz. Muң деген sözünü biz bir gene tilge de tercüme ete almayız. Hem muң деген мәгънәнең нәрсә икәнлеген аңлата торган bir gene fənni чыгышта юк. Мин шын мәгънәсендә bu мәсьәләгә тирән керә башладым. Şundan da bizning muzikamiz pentatoniker. Ул греклар тарафыннан әйтелгән, ул 5 аваздан торган музыка дип атала. Hem şuşu pentatoniker дип язылса да, burungu вакытта бит ул пентатоник диелмәгән. Чөнки греклар гына әйткән аны. Үзебездә ничек булган ул? Ул нәрсә булган ул музыка, нәрсә булган? Hem бүген без үзебезнең бурынгы җырларыбызны, бурынгы музыкабызны тыңлыйбыз muңлы дибез. Нәрсә соң ул моң? Ул шын мәгънәсендә ул вакытларда ук булган пентатониканың иң бүйек чагылышы. Димәк, моң дигән сүз пентатониканың бүйек чагылышы дип кенә әйтергә кирәк. Һәм өченче фактор ул кием булса кирәк. Üçüncü faktör kiyim. Kiyimlerden millet bik нык saklana икән. Мин төрле milletlerin kiyimlerini koradım. Onlar birisine birisi biraz gene okşagan. Lakin her milletin üst kiyimi var. Buna bizning Tatarның hazırgi kiyimi, İslam dini hazırgi kiyimin bik şis tartkan. Şip-şista, matur kiyimler giyer. Kızlar da, jigitler de Tatarның milli kiyimi şuşu İslam dinimiz şiftalığı bilen bara. Lakin bir İslam dinini kabul itilgençi Tatar bulgan, hem onun kiyimi de bulgan. Hem bu kiyim bugünkü günge kadar saklana diğer fikirge kildim.
Менә безнең гаиләдә моннан 300 еллар элек тегелгән менә шундый кием бар иде. Бу кием керәшеннәр киеме дип әйтәләр инде. Ләкин бу киемнең дингә бернинди уртаклыгы да юк. Христиан диненә дә бернинди уртаклыгы да юк. Ләкин борынгы татарның үзенең милли үзлекләрне саклый торган әйбер. Менә сез карагыз менә монда. Баш киемендә ике колакны каплаган, баш киеме каплаган, чәчләрне каплап торган. Безнең бүгенге ислам дине шулай хатын-кызга чәчләрне күрсәтергә ярамый. Димәк, бу борынгыдан ук килгән әйбер дип. Һәм менә түшендәге алтын, көмеш, бакыр һәм башка тимер акчалар шул кадәр күп җыела. Ни өчен ул керәшенгә бу акчалар кирәк булган? Юк, бу безнең борынгы төрки заманнарда ук килгән киемнәрдән килә. Бу мондай киемнәр әлбәттә башка халыкларда да бар, уграфиннарда да шаган киемнәр бар. Ләкин безнеке бөтенләй аерылып тора. Менә бу тәңкәләр, булар дөньядагы төрле халыкларның акчалары, дәүләт акчалары. Бу акчаларны ни өчен керәшен үзенә алып татар яисә үзенә алып шулай куйган? Чөнки татар горур халык, беренчедән, икенчедән бай халык булган һәм үзенең шушы горурлыгын дөньядагы төрле халыклар белән дә аралаштым, алар белән сәүдәгә кирдем дип менә шул акчаларны җыйган һәм аларның алтын, көмеш булуларының үзенең байлыгын күрсәткән. Демәк, борынгы татарыбыз безнең бай һәм бик булдыклы кешеләр булган. Һәм 4нче фактор ул да булса хәрби. 4нче фактор милләт үзен үзе сакларга тиеш. Электән килә торган сугыш эшләре әле бүген дә сугышлар бетми дөньяда, дөресен әйткәндә. Сугыш эшләре борынгыдан милләтләр, халыклар ва халыклар арасында булган. Ләкин бит сугышчыны әзерләргә кирәк. Егетләрне сугышырга өйрәтергә кирәк. Безнең, мәсәлән, татарның бик сугышчы икәнлеге бөтен дөньяга билгеле, аның махсус рәвештә сугышчыларны әзерли торган уеннары булган. Сугыш уеннары. Ул да булса хәзер инде татар борынгы заманнан җир эшкәртүгә күчкәчтен, җир эшкәрткәчтен уңышлар җыя башлагач, сабан сыра башлаган, шул теге вакыттагы уеннарның бәйрәмен сабан туе дип кушкан. Соңрак куелганнан соң. Аңынчы бөтен сабан туе уеннары хәрби уеннар. Көрәш хәрби, сугышчының эше, тауга менү сугышчының эше, Капчык сугышы, сугышчының эше, йөгерү, сугышчының эше һәм бигрәк тә ат чаптыру. Бу инде хәрби кешеләрнең ат белән сугыша торган заманнарында килеп чыккан әйбер. Шуңа күрә борынгы хәрби уеннарны санасаң, башка халыкларныкы, безнең татарныкы бүгенге көнгә кадәр сакланып килә. Менә бу безнең милләтебезне милләт дип санарга ирек бирә дип саныйм. Гәрәй абый, бик зур рәхмәт. Шуннан да шактый кызыклы мәгълүматлар ишеттек. Сезгә 80 яшь дип әйтеп тә булмый. Шул дәрәҗәдә сез менә янып, кумарланып, әле эшлисез, сөйлисез, иҗат итәсез һәм алдагы көннәрдә дә шактый гына иҗат җимешләренә этәргеч булсын булар. Уңышлар теләп калабыз. Исәнлектә күрüşергә. Мин үземдә сизми калдым 80-гә җиткәнемне дә. Әле менә сезнең белән сөйләшкәндә кинәт кенә искә төште. Әле бит минем 50 яшьлек юбилеемне без бергә үткәрдек сезнең белән. Анда шул кадәр матур концерт булды, шул кадәр матур җырлар һәм бу кичәне сез алып барган идегез. Сезнең әле бик әйбәт, тәмле итеп сөйләшәсез алып барган идегез. Рәхмәт сезгә. Аңарга 30 гына ел үтте әле. Шул һәм шуңа күрә инде быел миңа да 50 тулды. Бик зур рәхмәт Гәрәй абый сезгә. Иҗади уңышлар телибез. Хәерле, матур гомерләр насыйп булсын. Рәхмәт сезгә дә шундый. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Татарстан халык язучысы Гәрәй Рәхим булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк.